Башкорт дәүләт университетының Шоңкар әдәби түңәрәге әдәби йомага сакыра. Һаумыһыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Эштанова. Программабыздың кунагы Шоңкар әдәби берекмәһенең итәкчесе шагыйр Шәһзадә Бабич исемендәге республика яшьләр премия лауреаты Алмаз Шаммасов. Алмаз, һаумыһыгыз. Һаумыһыгыз. Шулай итеп, бүгенге мәгълүмат дарьяһында Шоңкар әдәби берекмәһе турында яңалыктар ишетүе үзе бер һөйнүс кенә булып тора. Сөнки, димәк, берекмә турында яңалыктар бар икән, яшьләр иҗат итә. Рәхмәт, ысынлап та безнең Шоңкар әдәби иҗат берекмәһе ул билдәле оешма бит инде. Был оешманың Күптәргә канат куйган. Хәзер буатка якын тарихы бит инде бар бу түңәрәктең. Һәм Галимов Сәләмдәр заманынан башлап киткән был матур әдәби түңәрәк. Ошо матур традицияларда без дәвам итәргә тырышабыз, хакларга тырышабыз һәм ниндәйдер яңа ысулдар, формалар табып йәнләндергә ынтылабыз инде. Шул ысулларның береһе әдәби йомалар. Әдәби йома дигәнәй бына яңа проект башлап ибәрәбез инде безнең бына башкорт филологияһы, шәркият һәм журналистика факультеты шул матур гына сараны оештырырга уйланык инде. Азнаһайын әдәби йомалар оештырырга. Безнең бына факультетта белүегезчә Мостай Кәрим исемендәге иҗади остахана бар. Ул элекке 423 аудитория инде. Безнең Башкорт дәүләт университетының төп корпусындагы. Һәм шунда бына һәр азнаһайын шундай матур гына киске шигъри музыкаль саралар үткәрергә уйлайбыз. Һәм 19 март ул беренче очрашу булачак. Унда без танылган шагыйрьләр Салават Әбүзәр менән Әхмәр Гомәр Үтәбайды сакырдык. Улар бик теләп сакыруды кабул иттеләр. Һәм бына студентларыбыз, укытучыларыбыз уларда бик көтә. Әзерләнәбез, бuna безнең без шоңкарчыларыбыз да үзләренең шигырьләрен әзерләй, тәкъдим итәргә, чөнки абруйлы агайлар килә, улар үзләренең фикерләрен әйтер дип ышанабыз. Безнең студентларны тыңлап һәм бuna был әдәби йоманың төп концепциясе инде шигъри һүзгә һугаган, сарсаган бuna яшьләрне бер клубка нисектер туплау, ошо Шоңкар әдәби иҗат берекмәһенең эшен йәнләндереп ибәрү һәм иҗади яшьләрне буна уларның һәләтләрен үстерү өчен оештырылган матур гына шундай сара. Ул бары тик студентлар өчен генә булырмы? Студентлар өчен генә түгел, бында безнең укытучылар да катнашасак, әлбәттә, Башкорт дәүләт университетында укыткан укытучыларыбыз, шул шагыйрьләрнең иҗатын тикшерүче галимдарыбыз катнашасак. Димәк, бу бары тик язучыларны гына сакырабыз, шагыйрьләрне гына сакырабыз түгел бу әдәби йомага. Гомумән, без бunda әдәби процесста кайнаган бөтә кешеләрдә лә әдәби процесска ниндәй дә булһа кагылышы булган белгечләрне, тикшерүчеләрне, шигъри һүзгә, нәфис һүзгә битараф булмаган кешеләрне көтәбез. Һәм бу үзенчә бер ниндәйдер иҗади клуб булып китһә, без бик куаныр идек. Чөнки бunda яңрак кына мин бер матур гына конкурста жюри агзасы булып эшләнем инде. Ул канатлы күңел каләме дип атала иде ул. Унда бөтә республикадан яшьләр йыелып шигырьләр һөйләп, тасвири һөйләү осталыгын тәкъдим итеп инде шул конкурска катнаштылар инде. Һәм шунда 2 көн буена без жюри менән ысынлап та ниндәйдер шигърият дөньяһына инеп киткән һәм үзебезне тойдык, ниндәйдер әкият дөньяһына тылсымлы матур көндәребез булды шул 2 көн. Һәм мин ысынлап та бuna безнең ямгыятыбыз, безнең прагматик теге базар шартларында гел матди байлыкка аксагына табынып яшәгән ямгыятыбыз ысынлап та ниндәйдер рухияткә, шигъри һүзгә һугаган, сарсаган дип күрдем. Һәм ысынлап та жюри буларак мөгаен баһалаганыгыздыр һәм ничек баһалайһыгыз яшьләрнең иҗатын? Бүген улар ниндәй темаларда яктыртырга тырыша, гомумән уларга һөйләрлек һүз калганмы яшьләргә? Бик кызыклы, үзенчәлекле яшьләр күп. Буна һәр көн һайын үземә яңа ниндәйдер кешеләр, ниндәйдер яңа темалар асам. Буна ысынлап та яшьләребез бер урында тапанып тормай, был куандыра. Әлбәттә, иң тәү чиратта темалар эзләйләр, образлар эзләйләр, фикер төрлелеген антылалар. Һәм шулай ук теге әзрәк интеллектуаль формаларга теге иҗат
барлыкка килгәндәре белә бар, теге һәм ниләр кызыклы детальләр тапкан яшьләр бар. Әлбәттә, күбеһе үзләре белгән, үзләре тойган, үзләре күргән, аңлаган темаларны күтәрә. Ул табигать булуы мөмкин, ул тугандары, якындары, дус-иштәре, теге аралашып бергә эшләгән, укыган кешеләр һәм тирә-яктагы төрле күренешләр һәм башкалар. Һәм мине шуныһы куандыра, улар был дөньяга барган процессларга битараф түгелләр. Һәм улар ысынлап та үзләренең сүзләрен әйтергә теләйдәр һәм әйтерлек сүзләре дә бар. Иң мөһиме шул. Бuna әйтәйек, бuna бер шуңкарсыларда эзләгәндә, мин Башкорт дәүләт университетында тыштан совместитель булып эшләйм инде, укытам. Һәм бuna шуңкар әдәби иҗат берекмәһен миңа итәкчелек итәргә тәкъдим иткәч, бик куанып бу эшкә тотындым. Һәм бuna без шул студентлар белән аралашканда, сынапта аларның төрле әсәрләрен, теге улар миңа ебәреп тордылар бит инде. Һәм без тематик йыентыктар да сыгара башланык инде. Һәм бuna шуларның әйтәйек береһе, матур гына йыентык шундай. Шуңкарсыларның йыентыгы. Шуңкарсыларның бу студентларыбызның йыентыгы, улар укыйлар. Бunda бакалаврдар да бар, магистрдар да бар. Һәм улар арасында исемдәре танылып та алган яшьләр бар. Бuna вакытлы матбугатта һез күрәһегездер уларда, әйтәйек, Лилия Каһарманова, Айһылу Даутова, Диана Вакилова һәм башкалар. Бunda уларның шигырьләре. Бу тематика, әйтәйек, кыш турында тематика. Бuna мизгелләргә карап бүләгез мисаллар. Юк, мизгелләргә генә карап бүлмәдек. Бу теге шулай туры килде, димәк. Кыш туры килде лә, яңа ел ниндәдер шундай матур усур һәм без шул вакытка теге әйдәгез әле теге безнең дөньябыз аклыкка, сафлыкка төренһен ди. Бuna үзебезнең иҗадыбыз белән дә аклыктан башлаyak әле дип теге шундай матур гына йыентык сыгарып җибәрдек. Димәк, бу студент килешү кулларына тәүге йыентыктар һәм бу таралып та бетте. Бу бердән-бер экземпляр миндә торып калды бuna бу китапсыз. Һәм без артабан да шундай тематик йыентыктар сыгарга шул уйлап, өметләнеп, хыялланып яшәбез инде. Һәм үзебезнең шуңкарның бuna безнең планнарыбызның береһе шуңкар әдәби иҗат берекмәһенең үзенең әдәби альманахын сыгару. Периодик альманахын. Бу шулай ук электән күзәтелгән тәҗрибә, шулай ук шуңкарсыларның. Бuna без бүтә булган матур традицияләрне тергезергә тырышабыз. Ысынлап та бuna Мустай Карим, Рами Гариповтар замандарын гына алып караек инде. Ничек улар ысынлап та Ким Әхмәтияновтар замандары, Әнүр Вахитовтар, билдәле тәнкыйтьчеләр, галимдар, гаҗәеп кешеләр, шәхестәр, һәр береһе үзе уникаль бер дөнья, уникаль шәхес. Һәр береһенең үзенең гаҗәеп бер иҗади байлыгы, бuna мирасы. Һәм һәр беренең үз юлы бар, шулай бит инде. Әлбәттә, һәр беренең үз юлы һәм бuna улар кайнап яшәгәннәр бит инде. Улар бер-берен тәнкыйтьләп тә, бер-беренә куанып та, бер-беренең иҗадына шатланып та яшәгәннәр. Һәм бүген дә шундай иҗади процесс булһын инде ул. Яшьләр арасында бuna бармы шундай язучылар? Бuna яңрак күптән түгел яшь хәбәрчеләр фестивале дигән фестиваль Сара үткәйне Башкорт дәүләт университетында. Һөҙөмтәләр нисек? Яшь каләм тирбәтүчеләр күпме мәктәп укучылары арасында? Бuna яшь хәбәрчеләр фестивален безнең журналистика кафедраһы оештырып ебәрде. Бу безнең укытучыларның идеяһы менән башланып китте ул проект. Шулай ук һәм без ысынлап та бөтә республиканан бunda безнең 300-гә якын заявка килде ул теге. Шул фестивальдә катнашырга теләк белдерүчеләр. Бар тик республиканың гынамы? Хатта бuna Ханты-Манси округынан да катнашучылар булды. Ысынлап та икенче төбәктәрдән дә хатта катнашучылар булды инде. Һәм бuna улар арасында төрле яшьләр, төрле телдә язучы балалар, башкорт, рус, татар телләрендә булды безнең төркемдәр, әйтәйек, шу яшь хәбәрчеләр фестивалендә. Һәм ысынлап та улар арасында башлап язучылар да бар, күптән гәзит-журналдар менән хезмәттәшлек итүче мәктәп укучылары да бар. Әмма бuna шулар арасында, бuna 10-11 класслар арасында әйтәйек, без бuna үзебезгә киләсәктә бәлки абитуриентлар таптык дип ышанабыз. Чөнки улар арасында кызыксыну булды. Безнең менә факультетка, университетка кызыксыну булды һәм журналистика менән, әдәбият менән ысынлап та җитди караш менән яшәгән яшьләребез бар дип күрдек ошо фестивальдә. Димәк, улар әгәр дә Башкорт дәүләт университетының филология һәм журналистика факультетына килһә, ул хәзер көнсыгышта өйрәнү дигән бүлеге бар, шулай бит. Бар. Димәк, уларга бына ошондый зур иҗади мөхит булдырыла. Безнең гомумән факультетта теге киң планда хәзер эшләй безнең факультет.
курсыбыз. Ул теге бөтә төрки телдәр филологияһы буенча ла, шәрқият юнәлеше буенча ла эш алып барыла. Журналистиканың төрләрендә теге матбугат, басма журналистика бит инде һәм радио, телевидение, интернет селтәрләре буенча ла юнәлештәр бар. Факультеттың киләсәген ничек баһалайһығыҙ? Факультеттың киләсәге, безнең факультет артабан үсешер дип ышанам. Чөнки Башкортстанда ошо ысынлап та башкорт филологияһын, төрки телдәр филологияһын үстерүсе бердән-бер факультеттарның береһе бит инде ул. Һәм киләсәктә, әйтәйек, бына уның артабан да зур институт катиклем үсеүенә минең иманым камил, чөнки уның потенциалы бар, укытучыларның потенциалы бар, унда алып барылган тикшеренүләрдән, галимнәрдән һәм бына теге киң мәгълүмат саралары буенча ла әйтәйек, кызыклы эзләнүләр алып барыла, һәм филология буенча. Һәм был бер-береннән тыгыз бәйләнештә барган ике юнәлеш, улар табан да ниндәйдер бер тагыла агыйдел һәмак киңрәк елга булып теге агып китер дип уйлыйм. Заман үзгәрә, сынапта яшьтәр дә үзгәрә һәм факультеттан бәлки ниндидер яңалыктардан баш тартмас шулай бит. Үҙегеҙҙең ижадығыҙға килгәндә? Рәхмәт. Мин бына шул яшьтәрҙең ижады менән илһамланып, шулай аралашып, студенттар менән аралашып, әлбиттә, үҙемә инде яңы темалар, яңы сюжеттар табам һәр вакыт. Һәм бына вакыт булганда, айырыуса төнөн инде, үҙемә теркәп ҡуям инде, һәм бына үҙем дә, әлбиттә, яңы шәлкемдәр әҙерләйем, яңы китап өҫтөндә эшләйем инде. Ниндәй темалар бөгөн һеҙҙе ҡыҙыҡһындыра? Ул элекке йыйынтығыҙҙан айырыламы? Был яңы йыйынтыҡ, яңы шиғырҙарым, минең уйлауымса, ул күберәк социаль проблематикаға бәйле булыр дип уйлайым, сөнки мине бүгін йәмғиәттә барған процесстар күбеһенсә нығыраҡ борсой, нығыраҡ уйландыра. Һәм көтөп ҡалабыҙ һеҙҙән был китабығыҙҙы. Рәхмәт, Үритеп, рәхмәт. Әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт. Уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт, Үритеп. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең студияла Башҡорт дәүләт университетының Шоңҡар әҙәби берекмә һитәксеһе шағир Алмас Шаммасов булды. Иғтибарығыҙға рәхмәт. Һау булығыҙ.